Assalamu alaikum muhterem din kardeşlerimiz. Tatarstan Respublikasında okuyucu bağlarını hem bağlar bakşasına yürüyüşü bağlara halal rızık aşatı bu elbette zor kuanış hem inde kileşekte selamet buğun üstürü degen söz. Şulayak Mağarif ülkesinde işlevşi Tatar tili bilgiçlerini ezirlev. Tatarstan Respublikasındağı dini turistik marşrutunu buldurum. Bu ham başka meselelerini köpten tügülüne Alekseyevsk rayonunda uzgan Tatarstan Respublikası Diniye Nazaretinin Aksakallar Şurası oturuşunda silediler. Әлгі отырышта яңгыраган кайбер фикерләрне без Аксакаллар шурасы рәисе Айрат хәзрәт Аюпов белән дә сөйләштек. Аксакаллар шурасы Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте сәясәтендә һәм эшчәнлегендә әһәмиятле роль уйный. Киңәшче ролен башкаручы күп еллык тормыш һәм профессиональ тәҗрибәгә ия булган аксакаллар Татарстан Республикасы мөфтиятенә вәкаләтләрен нәтиҗәле башкарырга, республикадагы рухи потенциалны һәм әхлакый нигезләрне камилләштерүдә ярдәм итәләр. Шура әгъзаларының киңге белемнәре яшьләр арасында тарихи истәлекләрне саклау һәм ватанпәрвәрлекне тәрбияләү мәсьәләләрендә аеруча зур әһәмияткә ия. Хәзер елны җыелышны үткәрәбез бер районда. Ул минем инде ничек дип әйтим, элеккегә эшләгән эшләремнең канга сеңгән гадәт микәен ул. Менә мин шуңа күрә бер районга барасың, җыелышны үткәрәсең, ул район җыена, ул каршыларга җыена. Юк, бар дисәң дә, юк дисәң дә бит әле Аксакалларны гына җыеп җыйсакта бит 60 кешегә без 60 кеше килә. Бөтен республика буенча килә. Инде менә бу юлы шикелле имам мөхтәсибләрне дә чакырсак, чөнки мәсьәлә шундый мөһим мәсьәлә, халал мәсьәләсе дә ул 100-дан артык 120 кеше җыела. Менә 120 кеше республикадан килгәч, район ничек җыелмасын? Аның мөхтәсибәтенә түгел, аның исполкомы да җыела, аның главасы да җыена. Әйбет, ул бит республика күрсәтергә кирәк үзеңнең эшеңне. Шуңа күрә Алексеевск районында без инде быел 1 февральдә үткәрдек. Инде көн кадагында ике сорау иде безнең. Менә бу халал ризык. Икенче сорау инде менә югары уку йортларында татар группалары оештыру. Аллаһы Тәгалә Бакара сүрәсенең 168-нче аятында: "Әй кешеләр, җир өстендә булган халал һәм пак ризыкларны гына ашагыз. Шайтанга иярмәгез, ул сезнең дошманыгыз", диде. Дөреслекдә, адәм баласы халал ризык ашамаса, үзенең асылын югалтачак. Киләчәк буыныбыз сәламәт, иманлы, асыл булуын телибез икән, балаларыбызны халал ризык белән генә тукландырырга тиешбез. Бу хакта Татарстан Республикасы Аксакаллар шурасы утырышында да сөйләштеләр. Нинди ризык ашыйсың ди? Шунlardan senin halkın da şul bular bit. Bu bir Kur'an sözleri, bu şeriat sözleri. Ana isenlik turunda, ne turunda etip de durmayım indi. Allah Teala bit Kur'an Kerim'de ona satı bile 2 yıl kuşa imizirge indi etrege gerek. Ondan sonra ehtiyani de bit, ehtiyaniler de bit baştan bala dünyaya kelgençe halal rızık aşağıdan bulgadılar tişler. Mene bit beginkinde nide balalar hastahanasında köp mü bala ağrıyor. Allah basra şol halal rızık bilen tuklanmadan köre bit. Ondan sonra bugünkü yaşlarına kararlı. Ben kübesi de etmeyeyim. Yok. Müslümanlar kaçıdır dinde olan yaşlar onlar tırnak. Onlar ılılarlar. Kişililer evet. Şunun hatlı merhametli şefkatli bulalar diye nübit kübüsyanın diyinkinden aşıl halkı bütünden aşar. Oğullarına olmaylar. Nişik de betim, dırfalar, takabirler. Ulu şunlardan kile. Ne şuna göre şu şeybirler bulmasın için halal rızık gerek bitindi. Bu yıl indi Allah'ın rahmeti bilir. Şuna kadar tırışaşak biz. İndi min müracaat itesindekiler, hürmetli atanalar, bağlarga mekteplerde halal rızıkını karşı kilmeliler, halal rızık aşatı güzel sizler üterip sıraymayı. Onun birinin ziyanı yok yakışından başka. Rayon yetekçilerine de etesim kile, rayonun glavalarına etesim kile, her bir rayonda bu işin işlerine gerek.
Яшь буынга рухи тәрбия бирү, дини милли үзенчәлекләрне, татар телен һәм ислам мирасын саклау, мәгърифәтчелек һәм башка юнәлешләрдә эшләгән аксакаллар шурасы әлеге утырышта татар теле белгечләрен әзерләүне дә беренче планга чыгарды. Университетның 13 ректор белән сөйләштек. Берсе бер каршы түгел татар группасын алып барырга. Әмма аның бигрәк әһәмиятле нәрсә, кайсы гына университетка барсам да, ветеринар институтында да, авыл хуҗалыгы институтында, менә медицина институтында инде, әйтегендә, ул ни белән теге төзүчеләр архитектура университеты дисеңме, Казах химик-технологик институт дисеңме, аларның бит уку әсбаплары әзер бар. Уку әсбаплары бар бит. Алар бит элек методический посуды биртәләр иде аларны, әйме. Хәзер бит менә иде университетларда бу мәгариф министрының утырышлыгы инде бу. Бит аларны мактыйсым килә, аларга рәхмәт әйтәсем килә. Хәзер бит университетларда гыйльми җыелышларында тәрҗемә итәләр, әйтергә кирәк, тәрҗемә итәләр дә русчадан татарчага, и шуны аннан соң әсбап итеп аларны раслый алалар. Бу тоже безнең мәгариф министрлыгының зур гына эше. Гаиләдән алып Татарстан академиясының хәле булганчылыгын туры кирәк. Ягъни гаилә, балалар бакчасы, мәктәп, югары уку йортлары, урта уку йортлары, аннан соң академия. Менә шушы әйберләрдә татарча эшләр эшләнсә, татарча укытылса, татарча фәнни эшләрне эшләсәк, ягъни диссертацияларны, кандидатская, докторская диссертацияларны татарча язсак, фәнни эшләребезне татарча язсак, ул әлбәттә ул тел калачак. Аксакаллар Татарстан Республикасы игълан иткән милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы уңаеннан үзләре өчен бурычлар һәм тормышка ашырга ниятләнгән планнар хакында, шулай ук Татарстан мөселман үзенчәлекләрен саклап калу, татар халкында дини, милли үзаңны үстерү максатында шура үз алдында бурычлар куя. Менә мин быел инде мөфти Хамид хәзрәттән сорадым, үткәргәле булшалым әйтәм. Менә бер аксакалларны җыеп 48 инде. 48, ну 50 инде минем белән. Анда нинең Казанның бараялы аксакал, главный баш аксакал Масур хәзрәт. Инде шуларны бер автобуска утыртып, Әтнә, Арча, Балтач и Күкбара. Шушы 4 районның ике көндә карап чыгып иде. Менә шуңа күрә аксакалларны җыеп күрсәтеп, менә шулай эшләгез дип күрсәтәсе килә. Менә карагыз, үзегез дә белегез. Хәзер инде үзегезнең районнан да кемнәрнең багаларны, манда иләрне иң беренче әлбәттә яшьләргә калдырырга кирәк. Яшьләр белсеннәр никадәр эшләнгән икән. Никадәр безнең бабайларыбызның аңны, белемне булганнарын. Аксакалларның аерым карары Хәтер көне белән бәйле булды. Җыелышта аны гадәттәгечә 3 майда республика күләмендә барлык мәчетләрендә, Казанда Кол Шәриф мәчетендә дин, фән, җәмәгать, мәдәният әһелләре һәм барлык теләүчеләр катнашында уздырырга дип планлаштырылды. Бу дөньяда агачтагы бер генә яфракта Аллаһы Тәгаләнең әмере булмыйча селкенми. Безнең тормышыбызда очрый торган һәрбер кешедә Аллаһтан, бирелгән һәрбер шатлыгыбызда, һәрбер борчуыбызда Аллаһы Тәгаләдән. Шуңа күрә безгә бирелгән бөтен сынауларны да без шатланып каршы алырга тиешбез. Безнең чираттагы видеоязмабызның герое да әлеге тәгълиматны бик әйбәт белә. Табиблар нәселеннән булган Фәния ханым Җәләлиева соңгы 15-16 елда гомерен ислам динен таратуга, динебезгә, милләтебезгә хезмәт итүгә багышлаган остаз мөгаллимнәрнең берсе. Казанның Гадел мәчетендә уку-укыту буенча имам ярдәмчесе һәм якшәмбе мәктәпләрендә дин сабагы бирүче буларак та туган ягы Кукмара районының Иркеш авылында Фәния бикә мәдрәсәсе ачып, авылдашларын туры юлга өндәүче буларак та аның халкыбыз белән уртаклашыр тәҗрибәсе, нәсихәтләре байтак. Мин авырдым. Мин бик көчле авырдым. Инде саубулашып, үземә кайда җирләргә, нишләргә икән бөтенсен әйтеп куйган идем ул вакытта. Менә мин бөтен нидә һәр вакыт шушылардан аерылмадым. Һәр вакыт мин зикердә булдым. Зикерне
безне әйтергә әбиләр өйрәтеп калдырды, әлхәмдүлилләх, әниләр. Һәм Аллаһы Сүбхәнә тәгалә насыйп итте, врачлар тырыштылар. Үзебезнең табибләребез. Мин аякка бастым, әкренләп. Тик бу әле ныгытып аякка басу түгел иде, тик инде мин яши башладым. Төрле этаплар үттем дәвалануның. Һәм Аллаһы Сүбхәнә тәгалә миңа һәр вакыт күрсәтә торды юлын. Әлхәмдүлилләх, һәр вакыт күрсәтте нишләргә, ничек дәваланырга. Бүгенге көндә Фәния ханым Казанның Гадел мәчетендә уку-укыту буенча имам ярдәмчесе булып хезмәт итә. Халкыбызның рухын сауыктыруга, һәр чорда актуаль булган рухи, әхлакый тәрбиягә зур урын бирелә бирде. Аллаһ рәхмәтенә ашыгучыларның бетми торган мал, кимеми торган бүләк, әҗер-савап әзерләп килүчеләрнең яраткан урыны ул хәзер. Бер генә яфрак та селкенми, Аллаһ Тәгаләнең кушуы буйрыгы булмаса. Бу безнең Коръән аяты. Шулай бит. Һәр кешенең язмышы Аллаһы Тәгалә тарафыннан билгеләнгән. Нинди юллар үтәсе, нинди ширләр үтәсе, нинди сынаулар буласы, барысы да Аллаһ Сүбхәнә Тәгаләдән. Шуңа күрә дә менә миңа табиба буларак бик иш киләләр. Авыр вакытларда киләләр. Мин иңелек нәрсәдән башлыйм аларга? Энем яки сеңлем, син тәүбә кыласыңмы? Күпме еллар яшәдең? Нинди гөнаһлар кылынды? Искә алганың бармы? Чистарт үзеңне. Мин үзем турдан-туры кешене бик өшкермим. Аларны мин ирләргә җибәрәм кирәк вакытында. Ә менә дуга кылуны, зикр белән дуга кылуны мин оештырам. Үзем генә дә дуга кылам һәм үземнең шәкертләрем белән дә шундый күмәк дугалар кылабыз, әлхәмдүлилләх. Салаватлар әйтеп, зикрләр кылып, Аллаһ Тәгалә исемнәре белән. Аның үзенең борынгыдан калган тәртибе бар, үзен борынгыдан калган. Әби бабалары минем аны беләләр иделәр. Хәзерге безнең китапларны яздылар, чыктылар. Менә әле генә Нургали Хасанов турында китап чыкты, Улуг хәзрәт турында. Аларның бит язып калдырган әсәрләре бар. Анары Вәлиулла хәзрәт бик күп чыгарды ул китапларны. Аларны без кулланабыз. Һәм минем бу китабымда да әлхәмдүлилләх күбрәк басым ясалган. Менә ничек теге яки бу авыр сынаудан чыгарга Аллаһы Тәгалә ярдәм итүе мөмкин. Күпме кеше килә укытырга, алмый ул бөтенсендә. Менә әйтәм, мине ничектер миңа бар кирдә китте дип. Вот и действительно ул монда кешеләрне ала, бездә менә гайбәт юк. Бер-беребезне сөйләмибез. Вот үзебезчә менә укыйбыз, әкренләп нәрсә булса, ул үзе дә әйтә, өйрәтегез ди. Менә замечание булса, миңа әйтте минем нидә. Мин дә әйтәм, менә без шулай бер-беребезгә, например, менә бу синең укучың фәләнчә каралый, сиңа кара, ул да, например, шулай итеп без бергәләшеп кайныйбыз инде. Менә шуңа күрә мин шакката аның менә шушы кешедә, как она может разбираться в людях. Вот ансаны да әйтәсе. Шул хәтле менә идрис безнең укытучыларның әйме шушы 18 ел эчендә у нас нету текучки. Вот только вот вафат булды безнең берничә абыстайыбыз әйме. Шуларның урынына киләләр, как бы вот достойный демин, вот перенимает, что ли. Ну, не идет так вот атмосфера такая. Бүтән мәчетләрне әйтәсем килми, но бездә әлхәмдүлилләх. Дәресләргә бик теләп йөрибез. Мин монда бу мәчеткә 16 елның октябрь аенда беренче тапкыр килгән идем. Менә инде күп еллар үтсә дә, бу ел 8нче елымны шушы мәчеткә бик теләп йөрибез. Аллаһка шөкер, ял көне көтеп кенә торабыз. Менә шул беренче 16 елдан бирле беренче дәрестән бирле менә шул Рәсил апай укыта безне, безнең канатастан алды. Бик күпләребез һаман да бүгенгә кадәр йөрибез инде. Эшли торган кешеләр укырга өйрәнделәр дә, йөрмәгәннәр дә бар инде. Но без инде эшләмәгәч, ял иткәч, пенсиядә булгач, шушы ял көне көтеп кенә торабыз. Менә теләп киләсе килеп киләбез. Аллаһка шөкер, һаман да көн саен дөрес итеп укырга өйрәнергә, әле безгә һаман өйрәнергә. Күптән инде лаеклы ялда булса да, кешеләргә ярдәм итү теләге бер кашанда ташламый аны. Авыр чакларда, төрле сынаулар алдында торганда, Аллаһка мөрәҗәгать итү, күңелне сихәт
канәгатьләндерүче дугалар, зикрләр, булар барысы хакында да ул кешеләргә җиткерергә тырыша. Бәхетле булуны өйрәтә алсак идек балаларга. Иң улы максат шунсы. Үзебез белгәнне шешергә кирәк. Әнием нәрсә әйтә иде? Орлык шешкәч тишелми калмас. Шешегез дия иде. Һәм мин дә шулай койда кем белән очрашам, үземнең белгәнемне аңлатырга тырышам. Шәкертләрем дә минем бөтенесе бик улы белемле чыгалар. Мәдрәсәләргә китәр, мәдрәсәгә китмәгәндә шушында күп еллар укыйлар. Күп еллар укыйлар, алар китмиләр бездән. Теге 3 ел укыдым да киттем дип түгел, 4 ел укыдым. Юк, мәдрәсәгә китми икән, ул монда дәвам итә. Безнең Коръән группалары бар, зикр группалары бар, әлхәмдүлилләх, шулар белән дәвам итәбез. 2001 елда туган төбәге Кукмара районы Иркеш авылында Фәния ханым һәм аның ире хәрби врач Рәшит Әгъзам улы һәм туганнарының тырышлыгы белән мәдрәсә төзелә. Бераз соңрак мәдрәсә каршысында мәчет тә салына. Ел сайын җәй көннәрендә балалар һәм аларның әниләре өчен җәйләүләр оештырыла. Бар үзләре генә кайтучы, шунда кунакка әбиләренә кайтып, шунда торып укырга йөриләр мәчеткә. Бар җәйләү, әниләр, бәбиләр җәйләүе. Ул үз вакытында Наилә ханым тәкъдиме белән эшләтеп карагыз әле дип башланган иде. Ул бик кирәк җәйләү булып чыкты. Анда әбиләр кайта аныклары белән икешәр-ишәр анак алып кайталар. Аналар кайта, кичкенә 4-5 яшьтән алып, инде 14 яшькә хәтле кайбакта 15-16 яшьлекләр дә кайталар. Әниләр кайта. Анда инде безнең укытучылар я шушыннан Гадел мәчетеннән кайталар, я булмаса анда якын тирәдә әйбәт укытучыларны чакырып алам. Әле менә узган елда, аннан алдагы елда да Петряч районнан Флюра абыстай кайтты. 2 ел рәттән ул безгә укытырга булышты. Бик аңаның үзенә дә ашады, һәм шәкертләре безгә дә ашады, әлхәмдүлилләх. Шулай ислам динен кабул ителгән 1000 еллык мәдрәсәдән шәкертләр чакырабыз, алар кайтып укыталар малайларны. Бу эштә инде безгә миңа бик булыша сеңлем. Ул шулай ук табибә, шулай ук укытырга булыша, җәйге лагерьларны оештырырга. Аллаһ Тәгалә безгә бердәм рәвештә динебезгә һәм өммәтебезгә хезмәт итәргә насыйп кылсын. Белем бирү һәм алу максатыннан үзара берләшеп, Раббыбызның ризалыгында булырга язсын иде. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب سبحانه وتعالى حرب الغيلة باخد بركات بيرسن. رب سبحانه وتعالى بتن دعات لك لرجزنا قابل قلصن. رب سبحانه وتعالى كستيودان دشمن نردان سيخر شلردان دائمي روش تسقلصن. يشكنا والصراونا كتير للخزرات من باخد الغيلة قررشان نيش لرجع كيراك نيشك أزر لنرجع كيراك بلاشك خطنا بلاشك إيرنا نيشك صيلرجع كيراك. جماعة الحمد لله رب سبحانه وتعالى إن برنشدان بزجت تل بيرجان سيلا شرجع كيراك يكنشدان بزجت الله سبحانه وتعالى قلقلار بيرجان شوش قلقلار بلن تنلرجع كيراك هم بزنا إن يراتا ترغان كشلر كمنر أول بزنن آتي أنيلار بس أولردن كبرك بزن بركم يرات ماي أولر بزنن إشان غمر ده بيرجع أزر شو نقول منا وزجزجا parni topqancha ali olarga yurakni bergancha siz ota onalarınız bilan siylashig'iz balki ikki yoq ota onalar siz yoshlar o'tirib siylashib nindi masalalar bor shularni aytigiz bir-biringizga ham Rabbimiz subhanahu va taala inshaalloh har bir oilani nikoh bilan boshlag'iz. Chunki yoshgina yoshlar birga tura boshlaylar, hali nikohlarida o'qitmagan. Nikohsiz turuv gunoh. Alloh taala shu gunohdan har biringizni saqlab yurtsin. Rahatda, unishda, barakatda bo'lirga nasib etsin. Shu ati anilar bilan birga o'tirganda tag'in nindi masalalarni ko'tarik. Jamoat shunda shu fursatdan foydalanib shajara masalasin, sizning buğunlar masalasin Şenki şecerede bütün nerse körüne. Bir misal, bir hatın kız, bulaşak hatın kile, ebiyim, mene fulan jigitni yarattım di. Şu ebi tınlı da qarı da, iyi kızım, ol sana to'g'ri kelmasdi. Nerseden ebiyim yakşı bit eti, enisi de yakşı. Onun etisi kul ko'taradi. Onun
әтисенең әтисе дә кул күтәргән иде. Шуңа күрә ул сиңа туры килмәс, ул кызым сиңа да кулны күтәрәчәк ди. Менә җәмәгать, шушы нәселне белер өчен без шәҗәрәне өйрәнергә тиешбез. Әлбәттә, бәлки сөйләшкәндә шундый згыларны әйтмәскә мөмкиннәр, ләкин без шуны сөйләшик. Нинди авыр булган иде, нинди нәселләр, әти, әниләр, әби бабайлар, әби бабайларның әби бабайлары кемнәр булган дип, шуны бер-берегездән белешегез. Шунда Алла бирсә бәрәкәте булыр. Икенче җәмәгать, ул тазалык турында. Хәтта без әлбәттә никахка әзерләнгән чакларда без шаяртып сорыйбыз. Хәтта бер-берегездән справка сорасагыз да ярый дип. Көлке, ләкин җәмәгател муслимин ул да кирәк. Ничек нәрсә булырга мөмкин, чөнки күпме кеше безгә эш күрүгә килә. Хәзрәт ди, менә ничә еллар бергә торабыз, балага уза алмыйбыз, нишләп микән, нәрсә микән дип эш күрәбез. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Әлбәттә, алхамдулилlah, Аллаһ Тәгалә балаларын да бирә, ләкин төрле ширләр булырга мөмкин, кашан бер-берсенә туры килмәскә мөмкин. Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә шунардан сакласын. Шуңа күрә шушы аның тазалыгы турында, сезнең тазалыгыгыз турында әгәр дә язулар булса, бик яхшы булыр иде. Балалар мәсьәләсен дә күтәрегез. Бәлки сезнең булачак ирегез бала теләмидер ул. Бәлки ул карьера эшләргә тели, зур-зур матур машина алырга тели, зур үй төзергә тели. Аннан соң кашан булса да без балаларны да нитәрбез дип. Сез зур гаиләдә күп балалы әни булырга телисез. Менә ул мәсьәләләрендә күтәрегез. Исемне кем кушар? Нинди исемләрне сайлыйсыз? Чөнки балага узгач башлана бер әнидә бер төрле исем, икенче әнидә икенче төрле исем. Кайсы исемне айлыйк, ничек сайлыйк? Шунда җәмәгател муслимин хәтта гаиләдә тавыш та чыгарга мөмкин. Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә анардан сакласын һәм исем сайлаганда күркәм, матур, безнеңчә мусульманча исемнәр булсын иде. Әллә нинди француз, инглиз, әллә кайлардан килгән исемнәр безгә җитә инде. Үзебезнең балаларыбызга, үзебезнең оныкларыбызга хәерле, мусульманча, матур, мәгънәле исемнәр кушыйк җәмәгать. Шуннан җәмәгател муслимин бергә утыргач, акча мәсьәләсендә сөйләшеп алыгыз. Хатыны эшләрме, эшләмәсме? Әгәр дә укый, укуны бетерерме, юкмы? Укыган өчен кем түләр? Әгәр дә автобус белән, троллейбус белән барырга туры килер, кем акчасını бирер, ашатырмы, карармы, кием алырмы, күлмәк алырмы, юкмы? Шушыларын да җәмәгател муслимин сөйләшегез. Чөнки кашан ират никах вакытында, риза булып алдым дигәч, шушы мизгелдән әти әнинең бөтен вазифасы ашатуда, укытуда, киендерүдә бөтен нәрсә иргә күчә. Ул аны үтәргә тиеш. Хатын кыз, әгәр дә ул эшли икән, ул эшләгән акча аныкы була. Аныкы була. Шуңа күрә җәмәгател муслимин ул мәсьәләләрен сөйләшегез. Ул мәсьәләләрен хәтта кагазга, эш кагазга язып куеп, шушы эш бүлмәдә, эш өйдә шушы язулар булсын иде. Шунда әгәр дә ире онытып, нәрсәдер әйтә башласа, сез күтәреп каралы, матурым, син бит үзең әйттең, дустыма җибәрерсең, син бит үзең әйттең, әти әниләргә йөрербез, син бит үзең әйттең, оныклар җәйгелеккә әби бабайга кайтар дип, ул мәсьәләне җәмәгател муслимин сөйләшми калмагыз. Икенче җәмәгател муслимин идән ю, аш пешерү, син үзең пешер, мин идән юмыйм, син башкача эшлә, нишләт дип, менә җәмәгать, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин, безнең гариф гадәтебез бар. Һәм Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям да хадис шәрифләрендә әйтә, эчендә булган учак өчен хатын кыз җаваплы. Идә чиста булсын, идә тәмле булсын, идә тәртип булсын. Урам ягы, ягъни табу, эшләү, ашату, киендерү, булдыру, ул бөтенесе ират өстендә җәмәгать. Һәм ирне ир ясаучы да хатын кыз, ирне шүпкә әйләндерүче дә хатын кыз. Аның турында да онытмагыз. Чөнки кайбер ирләр килеп, Хәзрәт, нишлим микән, хатын мине тыңламый. Менә хөрмәтле хатыннар, сез ирләрегезне тыңлагыз, сез ирләрегезгә муен булыгыз, анарга әйтүче, вагазлаучы булыгыз. Шунда Алла бирсә, Аллаһ Тәгалә сезнең гаиләгезгә бәхет, бәрәкәт бирәчәк.